Сәлем дуслар, эфирда атнаның ең популяр жырларын бірләштіріп тұрышы музыкаль қаймақ хит-парады һәм мен Айрат Ильясов. Әйдәгіз біргәләшіп исемлекне түзи башлыйк. Хит-парадқа яңағына өстәлгән жыршы Руслан Кериметдинов. Популярлар исеменә яңағына өстәлгән булса да, эстрадада аны инде яңа исем дип әйтеп булмый. Руслан тауышы белән игътибарны үзенә җәлеп итте. Тиз арада танылып китте, сольный концертларын куйды. Хәзер инде Руслан диюгә Кериметдинов дип аның фамилиясын әйтеп бирүчеләр дә күп. Руслан Кериметдинов иҗатын яратучылар рәхәтләнеп тыңлагыз, карагыз. Җегет 15-нче урында. Yaşayı olmamak gerek, olma bürdüğüm minem. Sağınan da kovadı yanlarına, koyda mısına torta kügelem. Durmaşımını bir de yemelendirip, durgan seni bittin sizi bir gün. Популярлар арасында Иркә дә бар. Хәтерлисезме, моннан 2 ел элек, хәтта узган елда жырчы Карлыгачта хәбәрем юк җыры белән хит-парадтан төшмәде. Карлыгачта хәбәрем юкның яңгырамаган җире калмады. Концертлар, радио, телевидение, бәйрәмнәр. Иркәдән бу җырны 2-3 тапкырда сорап җырлата торган булганнар. Инде бу трекның популярлык рекордын бер җырда кабатлый алмас кебек иде. Ләкин соңгы арада Иркәнең Ак сусадым җыры да шактый еш ишетелә башлады. Хәзер әле җырга клип та төшереп куйса, хит-парадның алдынгы баскычлары һичшиксез Иркәнеке булачак. Әлегә без җырчы кызны хит-парадның 14-нче позициясенә урнаштырып торыйк. Kır kızlarına iyerep
кире қойт янарыңа. Назыға мәхрүм ялғыз жаным Дилбере назарыңа. Ақ сұсадым назарыңа, суға сұсаған келдей. Yok bir kişim bu dünyada, nazlı bölüşü sindey. Kişin yatsam, irten kırsam, singene uylarımda. Canım deyip irte idin, tüterip kullarına. Ak susadım nazarına, suğa sağam gelidey. Yok bir kişim bu dünyada, nasıl bölüşesindey. Ak susadım nazarına, suğa sağam gelidey. Yok bir kişim bu dünyada, nasıl bölüşesindey. Kazan, kullar kayan, mene şulay. Hazır biyimiz. Женяйда татарша biyimiz, татарша gittik. Şey bulsa da yalğızlıktan kızlanıp canım toğuna yaşatlanını tilmirtip nazının Şalasana, ak susadım nazarına, suğa sağan gelidey. Yok bir kişim bu dünyada, nasıl bölüşesindey. Ak susadım nazarına, suğa sağan gelidey. Yok bir kişim bu dünyada, nasıl bölüşesindey. Мәскәү егеті Айрат Сафинның да яңа клиплары күренмей. Әміне жырлары юк дип зарланырлык түгел. Егет бір дә туктап тормый. Бір яңа жыр артыннан икенчесен яздырып кына тора. Үзе генә дә жырлый. Радик Яруин белән дә дуэт башкара. Диджей Радик, диджей Нияз белән ишәүләп башкарган Әйдә дустым дигән триолары да бар. Ә хит-парадта Айрат Сафин үзе генә барысы да Ходай кулында дип жырлый. 13-нче урын. Утырмышта барда Ходай кулында, мөмкин түгел аның язганын узырган. Яшәвемдә тигез сагыш шатлыкта, һәм мин рәхмәтлемен моның барысына. Барысы да Ходай кулында, җилләр җилкәләргә какса, җиңел янәшә дә якыннарың булса. Кичене кояш батып, тонда калыкса, димәк тормыш ничек кирәк шулай бара. Барысы да Ходай кулында, Барсы да Ходай кулында.
Әміне эстрадада әлі шағыштырмаша алғанда, күптен түгел генә барлыкка килгән җырчы Ринат Галифановның әле бер кем белән дә дуэт җырлаганы юк. Аның җырлау стиле бик үзенчәлекле. Ринатны кем белән парлаштырып җырлатып булыр иде икән? Асаф Валиев? Бәлки Винер Ганиева? Бәлки Хания Фәрхи? Нәрсә, тагын да танылып китәр өчен бу менә дигән алым. Син елама дип җырлый безгә Ринат Галифанов. Җырына клибы да бар. Бергәләп карап китик. Күпме төннәр тәрәз төбен саклап, ай йолдызлар шагылып уйныйлар, пыялада сөям дигән сүзен әрнеп елый тама, яшьләр юа хыял хисләреңне син елама, о. Син елама, о. Ялгыз язгы төндә син елама, о. Ялгыз язгы төндә. Ялгыз төндә. Хисләр уйный төнге утта, тик син генә уйда тулган күзләр, таш йөрәкне азап зур ук белән күрә алмыйм дигән язу бизи тәрәзәңне син елама, yazgı günde. Yalnız günde. Сизәсезме? Җырчылар кабаттан табигатькә әйләнеп кайта башлады. Нинди мәгънәдә әйтүем? Баштарак бөтен җырчылар табигатьтә агачлар янына басып җырлап видеога төшә иде. Тора-бара видео тасмалар клипка әйләнеп, җырчылар студияга күчте. Ә менә хәзер инде студияда төшеп туйгач, клиплар урамда төшерелә башлады. Табигать, парклар, Казан урамнары, авыл урамнары. Ләкин бер нәрсә үзгәрешсез кала. Ул каен агачына мәхәббәт. Каен турында күпме җырланды, җырлана һәм җырланачак та әле. Әйе, менә хәзер үк чәчкә. Болашактан ишек алдында үсәйде аккаен. Кабат кайттым, еллар үткәч, юк нигезем, юк каен. Тамчы яшьләрең, каеным, син нишләдең? Тәнеңә яра салганда, нигә мине дәшмәдең? Сукмакларга үлән үскән, йорт тирәсе бушаган. Кемдер кискән каенымны, шаулавыннан туктаган. Тамчы яшьләрең, каеным, син нишләдең? Тәнеңә яра салганда, нигә мине дәшмәдең? Хит-парадның беренче унлыгын Азалия Зиннәт ашып җибәрер. Азалия нык адымнар белән эстрадага кереп бара. Кыз үткен, шибәр һәм көчле тавышлы.
Ул халыкара татар җыры TMTV премияларына лайык булып, шактый таныла төште. Клиплар төшерде. Без сезгә хәзер үк Азалияның «Очадыр хатлар» җырына төшерелгән клипын куеп җибәрәбез. Әйдәгез, бергәләп карыйк. Сағынған шағымда хатларыңны алам, қабат-қабат туқып юанам. Айрылы сағышын біраз басып тұрсам, жан жылысы бір-ки хатыңнан. Еректен ерекке көпірлетті зілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, ұфықыларға ұшадыр хатлар. Еректен ерекке көпірлетті зілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, ұфықыларға ұшадыр хатлар. Хат язып жіберім, ақы шышқан жерге, жіберімді күтем жауаплар. Сенде жүрегімнің мәхәббәт хәбәрін, күтәсіңді санап минутлар. Жүректен жүрекке көпірлетті зілі, ұнатыла ерек аралар. Алышы сағатын яқын айтып түсілі, ұфықыларға ұшадыр хатлар. Шундый әйтем бар. Жырын тыңлап каршы алалар, клипын карап узаталар. Клипның сыйфатыннан тамашачы синең иҗатыңны бәяли. Хәзер клипны һәркем төшерә. Яхшы клипны бары тик үз эшенең осталары гына. Иҗатыңны теләсә кемгә ышанма. Сыйфатка өстенлек бир. TMTV Production'ны сайла. Татар шоу-бизнесының әйдәп баручы командасы сиңа менә дигән клип төшерергә риза. Тамашачыны үзеңә гашыйк ит. Бары тик профессионаллар белән эшлә. TMTV Production'ны сайла. Син бит җырчы, син бит йолдыз. Хит-парадның 9-нчы урынын Ләйсән Гимаевага тапшырабыз. Музыкаль каймак хит-парадында сез Ләйсәннең клипын күрә аласыз. Клип нәрсә турында дип уйлыйсыз? Әлбәттә, мәхәббәт. Бер кыз, бер егет, матур табигать, изге Болгар җирләре. Булар барысы да Гимаеваның сөюле язмышым дип исемләнгән җырына төшерелгән клипында. Сөюнең нурласын, татлысын, җылысын, тик синең куйныңда татыдыр. Тормышым түгәрәк, мин анда күбәләк, син шәшкәм гөлемнең алтыны. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, назы булып тулгансың, син минем сөюле язмышым. Сагыштан арынам, ышыгым өйірмә буранда. Янадыр ялдыра, көннән көн яктырақ, мәхәббәт йылдызым син барган. Бар иткән барым син, гомерлек ярым син, табылган зиннәтле табышым. Язларым булгансың, наз булып
Хит-парадның 8-нче урынында безне Ленар Яшин каршыла. Ленар Яшин дигәнне ишетүгә хәзер телекраннар каршындагы кызлар Яшин дип кычкырып куйганнардыр. 15-16 яшьлек кызлар Яшиннең фанатлары һәм алар җырчы егетне беркемгә дә рәнҗетергә ирек бирми. Алар аның фотолары астында лайклар куялар, алар аның турында интернетта язалар, алар аның чыгышлары вакытында сәхнә яныннан китми. Кызлар борчылмагыз, без Яшинне рәнҗетергә җыенмыйбыз да. Biz аңа хит-парадның 8-нче урынын бирәбез. Язмышыма рәхмәт укыйм, очратканга сине юлымда. Бәхетемне читтән эзләмәдем, ул бит минем кулымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Бәхетлемен синең янда, елмаюлы җавап тыйганга. Ушка сыяр койнар йөрәгеңә, күпме караш назлар сыйганга. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Рәхмәтлемен сиңа без кимемәсен, сафлык булсын, харча күңелдә. Урын алып шәшәк аттың, йөрәгемнең түрендә. Рәхмәтлемен сиңа матурыма, миңа булган җылы карашыңа. Яктырыплар китә дөньялары, булсаң әгәр яннарымда. Музыкаль каймак хит-парадын дәвам итүче алдагы җырчы Эльмира Нагыймова хәзер ял итә. Сабантуй бәйрәмнәрендә актив рәвештә эшләп алган ул. Аксубай, Әгерҗе, Чаллы сабантуйларында җырлап кайткан. Рамазан аеннан соң Нагыймова кабаттан үзенә эш җыеп куйган. Җәй аеның һәр атнасында яраткан җырчыгыз кайдадыр чыгыш ясаячак. Шуңа күзәтегез, белешегез. Ә без аны хит-парадта күрү, ишетү белән шикләнеп торыйк. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салганым. Сөю шак янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ялдылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Гашык булам сиңа, Ходай бәхетен күкәсенмәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелемне, арабызга ялдылар кермәсен.
Дамир Зинатуллин яш кызлар өчен тагын бер егет. Дасия, Дамир, буе 1,78 м, яше 23, өйләнмәгән. Җырлары да бит аның кызларга ошый торган, елата торган. Сагынам дип хисләнә ул. Тыңлап карыйк. Хисләремә ялыктың салын, ник урладым карашымны, елмайырга сәбәп табын, сөендердең син таңкышын, көтмәгәндән акыш көне үтеп кердең жаныма, уйларымны әсир иттең, күңелем сиңа ашкына сагынамын, таң йылдызым, синсез каламын ялгызым, онытылам яннарыңда, дәва бирче жаннарыма. Ұшып барам, синсіз бәхетімді тапмам, қараңғыда яқты ізім, менен сиңа юлар салған, алды алмам сандуғашын, күңеліме юл ашты, ізім сине қиғаш қашын, елмайдың да менен қаштың, сағынамын, таң йылдызым, синсіз қаламын ялгызым, ұнытылам янарымда, дәва бирче жаннарыма. Сағынамын, таң йылдызым, синсіз қаламын ялгызым, ұнытылам янарымда, дәва бирче жаннарыма. Хит парадның бірінші бишлеген башлап җибәрүче җырчы Лилия Хаснулова инде 4-нче атнасын рәттән мәхәббәтнең күзе дип җырлап килә. Әллә башка җыр юкманың дип уйларга ашыкмагыз. Бар, Лилияның туган якка болыт агыла, Зифан Агаева сүзләренә иҗат ителгән «Без бәхетле микән?» иң зур бәхеттем җырлары да бар. Ләкин аларның барысы арасыннан иң күп тыңланылганы һәм соранылганы мәхәббәтнең күзе җыры. Шуңа күрә бу җыр хит парадта да. Мәхәббәтнең күзе кайшагында, тулы бәхетеннән нур шәшә, яраттым дип тапкан тиң ярына, күзләр аша йөрәгем дәшә. Мәхәббәтнең күзе якты булып, шын кисләргә бары юл тапсын, бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын, үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып, шын кисләргә бары юл тапсын, бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын. Мәхәббәтнең күзе төрле була, аерылганда сагышның сара, син шылатма аны күз яшына, вакытларда сөю сынала. Мәхәббәтнең күзе якты булып, шын кисләргә бары юл тапсын, бер ишетеп йөрәк үз авазын яраттырсын, үзе яратып. Мәхәббәтнең күзе якты булып, шын кисләргә бары юл тапсын, бер ишетеп йөрәк үз авазын яратканны тоеп яратсын.
Кыю кызлар төркеме Ленара белән Рузилә дә хит-парад буенча өскә күтәрелә баруларын дәвам итәләр. Җырда гынамы икән хикмәт? Кызларның яшь һәм шибәр булулары да аларның популярлаша баруларында роль уйнамый калмый. Ләкин егетләр, күзләрегезне ялтыратырга ашыкмагыз. Кызлар икесе дә кияүдә. Кызлар икесе дә хит-парадта. Сүз кыю кызларга. Балачакта үй ярытында үсәндер иде балам. Күзләре җиткән сайыны шушы баланы искә алам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр иянкән, улыннан балам кабам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр иянкән, улыннан балам кабам. Күзләре җиткәч, тәлгәш, кызарып пешкән балам. Хатирәләре булып балам, балачак ярында калган. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр иянкән, улыннан балам кабам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр иянкән, улыннан балам кабам. Ничә еллар узган инде, исемдә тәме һаман. Иң татлысы булган икән, әнкәм кулыннан балам. Бакчаларга йөгереп чыгам, әнкәй җыядыр балам. Әше дияр иянкән, улыннан балам кабам. Эмоциональ бик нечкә күңелле Индива исемле җырчыбыз хит-парадның 3нче урынында. Индиваның әтиләр җыры аның башка җырларыннан ничектер аерылып тора. Шуңа күрәдер дә, бәлки ул тамашачыларның, тыңлаучыларның игътибарын җәлеп итте. Индива үзе дә бу җыры белән тамашачыларга яңа яктан ачылды. Хит-парадның 3нче урынында Индива. Әтиләр еламый диләр, килешмим бу сүз белән. Әтиемнең күңеленең нечкәлеген мин беләм. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә. Инсаф хискә урын бар. Әтиләр көчле зат диләр, ышану кыен моңа. Әнидән дә алданрак, әтинең күңеле тола. Әтиләр хиссез ул диләр, нишләп хиссез булсыннар аларның даирәгенә. Инсаф хискә урын бар. Әтиләр аз сүзле диләр, хаклык бар бу сүзләрдә. Әтиемнең әйтер сүзе яшеренгән күзләрдә.
Хит-парадның бірінші орынына якынлашабыз. Екінші позицияда Гүлназ Халикова һәм аның туты кышы. Үәт бу темышмасам, үәт бу яраткан кышыңа эндәшу. Мин бір-бірсіне матурым, жаным, жимешім, құяшым деп үндәшкен кішілеріне көрген бар. Тик яраткан кішісіне туты кышым деп дәшушіні бірінші тапқыр көрем. Қызық, яңаша лексиконларыңызға кіртіп қойғыз. Ұшыраштырды бізді салқыны қышлар, айырмасын еді емлі язлар, назласын әлі жылы жейлер, сақласын бізні сары күзлер. Сен беді менің тұтты қышым, қабыз екші сүйутен. Қоларыңды бір қолымада, ұшығалы бірге қышым. Сен беді менің тұтты қышым, қабыз екші сүйутен. Қоларыңды бір қолымада, ұшығалы бірге қышым. Мен тіләдім сені ұшыратырға, мен тіләдім сені көрерге, тіләгенлер шын ғаша екен, мен тілеймін сені сүйерге. Сен беді менің тұтты қышым, қабыз екші сүйутен. Қоларыңды бір қолымада, ұшығалы бірге қышым. Кетер қышлар, жетер язлар тағын, мен кетмәмін қышлар ардынан. Мен қалырмын сенің жүрегіңді, сен яратқан кішін мені болып. Сен беді менің тұтты қышым, қабыз екші сүйутен. Қоларыңды бір қолымада, ұшығалы бірге қышым. Бу атнаның абсолют хиты тик син генә җыры. Демәк, лидер җырчы булып Рамил Закиров билгеләнә. Егетне тәбрикләп, бер алкышлап алыйк та сүзне үзенә тапшырыйк. Haksızlık bilen kilişmem, ağırlıkka birişmem. Sina bulgan his turunda başkalarga sirişişmem. Anlaysın miken sen şuna hislerim şen ikenin. Sorgıp bittem, küttem, uçraşular jitkenin. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şu sözümne qatqad eydem, yoksun anşaklarımda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Şu sözümne qatqad eydem, yoksun anşaklarımda. Sileriydim sırlarımni ko'ngildagi bulg'anin. Bilsang edi yuragimning indi hisga to'lg'anin. Sen deyib ota-tonlarim, sen deb kuyla yozlarim. Bilsang edi shul so'zlarda ko'pmi seyu nazbarim. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Shul so'zimni qatqad eydem, yoksun anshaqlarimda. Tiksin günne, tiksin bu yanlarımda. Shul so'zimni qatqad eydem, yoksun anshaqlarimda. Ko'nglimning quyoshi sen, sening bilan bek rahat. Dunyo bizni go'zal etar, o'rtaq bo'lgan muhabbat. Meni tezdan ko'rishir biz barsing senga suylarman. Nazlab shashlaringdan seni kutdim deyarman. Tiksin günne, hey. Tiksin günne, hey. Tiksin günne, hey. Tiksin günne, hey.
Менә шулай итеп, без сезнең белән атнаның иң популяр 15 җырына, җырчысына күзәтү ясап чыктык, дуслар. Киләсе атнада инде сезне яңа исемле көтә. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Пока.